Саламатсыз мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге чыгарылышта без сезгә атна дәвамында татарлар тапшыруында урын алган иң кызыклы видео язмаларын күрсәтербез. Бездән аерылмагыз. Казан шәһәрендә милли тормыш һәм дин 10-нчы бөтен Россия татар дин әһелләре форумы башланды. Оештыручылар быелгы форумның шигаре итеп татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайның "Мин һәр вакыт дин белән милләтнең һәр икесенә тигез әһәмият бирү тарафында" дигән гыйбарәсен алдылар. Форум делегатлары белән безнең төшерү төркемендә очрашып кайтты. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Хәзерге минутларда Казаныбызның Бөтен дөнья татар конгрессында милли тормыш һәм дин форумында катнашучы делегатларны теркәү эшләре алып барыла. Марса әфәнде, менә Россиянең 70 төбәгеннән 1100 делегат. Билгеле инде алар ел сайын яңалары да килеп торадыр. Әйе, әлбәттә. Менә сез әйтмешли, Россиянең 70 төбәгенә алар Сахалиннан башлап Калининградка кадәр бик күп төбәкләрдән киләләр. Иң ерак төбәкләр әйткәнемчә Сахалин, Приморье крае, Магадан өлкәсе, Еврей автоном өлкәсе, Хабаровск крае, Саха-Якутия республикасы һәм башкалар. Менә яшьләренә килсәк, иң өлкән һәм иң яшь. Әйе, без ул мәгълүматны инде һәр вакыт карыйбыз. Иң өлкән делегатыбыз Калининград өлкәсеннән килгән Бөек Ватан сугышы ветераны Хаким ага Бектеев. Ул 1925 елгы, аңа быел 94 яшь. Без дә Хаким ага белән аралашып алдык. Әйтегез әле, бик авыр булмадымы килергә, ерак бит Калининград? Беләсез нәрсә? Самолетка утырдык, ул китерде. Аллаһ Тәала бирде мөмкинлек, сависан килдек. Сависан мөселман дир күрешәбез, әйеме? Калининградта ясадым, анда безнең оешманы мөселманнарныкын. Мин основатель религион организации мөселман Калининграда. Тимур хәзрәт, сезнең укучыгыз булып чыга инде. Да. Дингә алып китерде, намазга бастырды. Хәзер мин торам Мәскәүдә, Хаким абыны постоянно анымнан күрешәбез. Әйе, күрешеп сөйләшү иң мөһиме дип ассызыклый милләттәшләребез. Әлхәмдулилlah, ел сайын үсештә бар, халкыбызда хәзер белемнәрен дә алабыз, монда килеп без вәгазьләрендә дә, бернәмлектә дә, динебез дә, монда шушы форумнар аркасында динебез дә диңгеләеп китте, алга таба китеп бардылар. Бик тә файдалы нәрсә, менә берләштерә халыкларны, төрле илләрдән, өлкәләрдән килгән кешеләрне танышабыз. Бу форумның әһәмиятен аңлыйм. Безнең мөслимебездә быелгысы елны әхлак елы дип аталды. Әлбәттә, менә мин үзем шәхсән инде менә 10-нчы кат биредә катнашам икән. Беренчедән мин ассызыклап әйтер идем, һәр вакытта да дуслыкны, үзебезнең аралашу мөгамәләне һәр вакытта беренче чиратка куер идем. Төрле төбәкләрдән. Аның беренче вакытта ничек үткәрелгән, хәзер үткәргән аермасы бик тә зур. Һәр елны яңа кешеләр килә. Алар исламга тартылу белән генә түгел, безнең милләтне сакларга омтылулары күренеп тора, битараф булмаганнары. Иң зур делегацияга килгәндә ул әлбәттә инде Башкортстан Республикасы безнең ут күршебез, ул табигый дә, чөнки татарлар саны ягыннан да, мәчет мәдрәсәләр ягыннан да Татарстаннан кала икенче урында, аннан килүчеләр саны 131 кеше. Һәм башка форумнардан аермалы буларак, без быелгы форумда шушы татар дин әһелләренә, татар халкының үсеш стратегиясе эскизен тәкъдим ителәчәк Василий Шехразиев тарафыннан. Һәм инде әлбәттә ул дискуссион майданчыклар. Дискуссион майданчыкларының тематикасы безнең татар дин әһелләрен координацион советы тарафыннан расланды. Һәм менә бүгенге көндә актуаль булган, чишү юллары кирәк булган темаларга багышланган 4 дискуссион майданчык узачак. Һәм инде әлбәттә пленар утырышның урыны. Ул бүгенге менә быелгы форумның пленар утырышы Казан Экспо халыкара күргәзмәдә узачак. Һәм инде әлбәттә Илһам Шакиров исемендә концертлар залында. Һәм инде әлбәттә традиция рәвешендә барлык татар дин әһелләре форумы татар җәмәгатьчелеге белән берлектә, милләттәшләребез белән берлектә Болгар җыенында җыелачак. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Төрки дөнья хатын-кызлары, алар зыялы, затлы, нәфис,
Элек-электән үк дин, мәгариф сагында торган, дәүләт дәрәҗәсендәге эшләрдә катнашкан, һәр җирдә сүзен, фикерен җиткерә алган. Бүген дә әлеге традициялар дәвам итә. Шушы көннәрдә Казанда төрки дөнья хатын-кызлары фикер алышты, борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләште, уңышлары белән уртаклашты. Казан кооператив институтында узган түгәрәк өстәл барышын безнең хәбәрчеләребез дә күзәтте. Бүген бер өстәл артында төрле өлкәләрдә хезмәт куючы затлы ханымнар иде. Галимәләр, табиблар, сәнгать белгечләре, осталары, төрле иҗтимагый оешма җитәкчеләре. Һәр берсенең максаты бер: татар халкының дәрәҗәсен күтәрү, яшьләрдә үз милләтең белән горурлану хисләре тәрбияләү. Катнашучылар үз эш юнәлешләрендәге уңышлары, бурычлары, хәл итәсе мәсьәләләр белән уртаклашты. Татар милләтенең киләчәге, язмышы байтак дәрәҗәдә безнең кулда. Бүген көндә әлбәттә безнең эшчәнлек турында төрле сүзләр ишетелә, ләкин мин шәхсән татар бүлеге бүген көндә бик тырышып хезмәт куя дип саныйм. Беренчесе әлбәттә фәнни юнәлеш. Без укытучылар, әле укытучылар, галимнәр турында әйтәм, шушы галимнәребез Татарстанда, Россиядә, чит илләрдә татар теле һәм әдәбиятын күтәрәбез. Икенче пункт әлбәттә турыдан-туры студентларга белем бирү. Bir яктан белем бирәбез, икенче яктан милли телләрне саклау мәсьәләсе безнең дә күп бурычыбыз. Һәм өченче пункт әлбәттә тәрбия мәсьәләсе. Очрашулар, бәйрәмнәр әйтеп киттек. Гамәл кирәк. Только гамәл. Гамәл горурлыкны күтәрү. Горурлыкны кем икәнеңне. Син татар, син кем? Син нигә килдең бу дөньяга? Нигә тудың син? Кем булып тудың син? Нигә сиңа бу телне бирделәр? Төркиягә бардык, Госмания шәһәрендә теге административ бина каршысында анда Атилладан башлап, Атилладан да калганатларның бөтен ханнары, батилардан иләрдән да берсе дә калмаган. Менә тизеп куйганнар. Без бер сөймикәгә Шулай ук бүгенге татар эстрадасындагы проблемалар, милли горурлык хисләрен тудырырлык, тарихка нигезләнгән сәнгать әсәрләренең аз булуы, аларның еш яңгыратылмавы да күтәрелде. Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗанова төрки дөньядагы беренче хатын-кыз актриса Сәхибҗамал Гыйззатуллина Волжскаяга да һәйкәл кирәклеген билгеләп үтте. Тел мәсьәләсе дә читтә калмады. Тел турында да нәрсәдер эш бара безнең. Biz üstüne bulab girgen şahtağıdan bir olga gittik indi biz cemaat. Biz Kur'an'da Tatar sözü itirge üyalı bıstık. Hazır Kur'an'da. Hazır alay tügül şükür. Batıp jimerip bu sözler siyaseler. Buna şu batıp jimerip diyen nerse benim işimde bir kuştura. Tatar'ın özünün ahalinin onutta jurnalistleri, biz ekrandan, radyodan siyaseler. Belki şu bizden üzerimiz sizlerle birgeler. Nersedir biz tamşılapma, şileklepme, internetqa beriyor. Менә milli ruh турында да әйтәм, читтә milli ruh эше. Әле безнең Дальний Востокта мөслимәләр берлеге без бар. Анда төрле милләттән җыелган хатын-кызлар. Әмма ләкин бу елдан башладылар татар телендә ифтарларны алып барырга. Без бу еллардан milli кием дип төрле фестивальләр оештырдык. Тик безнең дизайнерларыбыз ул киемнәрне бик кыйммәтле иттереп тегәргә өйрәнделәр. Менә безнең мөмкинлекләр ачыла бара. Хәзер безгә бирәләр зур гына теге цехы ачырлык бер улы. Менә мин инде сезгә тәкъдим итәм, әйдәгез кызлар. Siz de оештырдыгыз milli үзәкне, менә Гөлзидә ханым да үзегезнең фикерләрегезне җиткерәсез. Ул ничек булырга тиеш, ничек безгә җайлы, нинди булырга тиеш, бергә әйдәгез шул эшне алып җибәрик. Әлеге түгәрәк өстәл Казан кооператив институтының татар мәдәнияте үзәге Мөхлисә Бубый исемендәге клуб тарафыннан оештырылды. Татар үзәге 2019 елның февраль аеннан эшли. Шундый очрашуларның нәтиҗәләре иң әһәмиятлесе нинди минемчә, яңа киләчәк буыннарга информация бирү. Һәм киләчәк буыннарны, яшь буыннарны телне, мәдәниятне өйрәнергә мотивация бирү. Менә без инде әз генә булса да алга киткән булсак, менә шушы юнәлештән без бик шат булыр идек һәм уку йорты буларак балаларга татар мәдәнияте һәм әхлагы тәрбиясен бирдек дип санар идек үзебез. Бу чара Мөхлисә Бубый исемендәге клубның эш юнәлеше. Беренче тапкыр үткәрелүче түгәрәк өстәлдә Төркиянең Татарстандагы генераль консулы хатыны Мария Даган да катнашты. Бу düşünceleriniz,
ve acılarınız ortaya çıkarttığınız için bence daha çok önemli bu toplum, bu dernek. Ve ne kadar bunu ortaya çıkartırsak o kadar bir sonuca varabiliriz. Türkiye hanımlarının problemleri, Türkiye hanımlarının tırmaşı diyen yöneliş. Bu yönelişini indi bizden jitekleşek hazır Türkiye Cumhuriyeti'nin genel konsolunun Halil Jifeti Maria Dogan hanımımız o rizalığın verdi. Şu an kadar biz bir şart bu işini birge albarırız diye bizim klubumuz içinde hem de indi bu yönelişte katnaşır deyip ümitleniriz. Bunda yaşayan, Türkiye dünyadan kilip yaşayan hanımlar hem de indi biz Türkiye dünyada yaşayan hanımlar bilen ilimde yaşanırız da deyip şanıp kalası kiler. Neticeli başlangıç bulsun. Gülya Sadıkova, Tatarlar, Kazan. Büyük jеңүгә багышланган тантаналы чаралар дәвам итә. Чираттагы сәяхәтебез Чуашстан Республикасы Батыр районы Татар Тимәше авылына алып килде. Биредә Бөек Ватан сугышында катнашкан барлык батырларга багышлап һәйкәл ачтылар. Татар Тимәшеннән 150-дән артык солдат фронтка китә. Шуларның 74-те туган җиренә әйләнеп кайтмый. 5 гасырга якын тарихы булган авыл игътибарга лаек. Аның бүгенге яшәеше, көн күреше белән без дә танышып кайттык. Сөз Ләйсән Хажиевага. Татар Тимәше бүгенге көнгә кадәр кайчан барлыкка килгәне төгәл генә билгеле булмаган борынгы авыл. Кемдер 1642 елгыдай, ә бәлки күпкә иртәрәктер дә. Безнең Памираби тарихчы, аның бик зур китабы чыкты, 500-600 битле. Ул да дәлилләгән, что безнең авыл аларныкы кебек шулай борынгы дип бүгенге көнне өстебездә вазыйфа бар. Без инде аның тарихында язмакчы булабыз. Татар Тимәшенең тарихына без әле кабат әйләнеп кайтырбыз. Тамашачыларыбызга кызыклы фактлар да ачылар. Авылның бүгенге иң зур сөенече тарихи һәйкәлен күрергә дип килдек. 2017 елның июль айында мине чакырдылар әтинең Калуга шәһәренә. Әтинең җирләнгән урынын таптым, эзләп, аның памятнигына кулымы куеп, мин әтиемә әйттем: "Мин сезне бер һәйкәлгә җыяр идем" дип. Шынлыкта бу һәйкәлне ачу хыялын 50 елдан артык күңелемдә йөрттем ди. 1665 елда ук сугыш батырларының исемлеген барлый башлаган. Тәлгать ага аның капкасы һәр бизәгенә кадәр үзе сызып әзерләгән. Хәзер Татар Тимәшеннән фронтка киткән солдатлар фамилияләре шушы монументта. Мәңгелек хәтер урыны бу. Мәңгелек дан батырларга. Тантаналы чарага бөтен якташлар, күрше авыл халкы да җыелды. Безнең урамнан 6 кеше китте сугышка. Безнең авылныкылар. Шул күршеләреннән мондагы. Алар барсы да ятып калдылар. Авылдагыларга сугыштагыдан да авыррак булгандыр әле. Ник дисәгез, балаларны карарга, йортны тотып торырга, ашарга, ризык эзләргә, тагы сугышка да булышырга кирәк бит әле. Әтием минем 55 яшында гүриясе булды, 2 сугышта катышкан. Күп монда, күп безгә тик катнашкан, алар 5 брат катнашкан, балалар барсы да монда 5 брат әтинең братлары, 5 алар. Бәйрәмне бөтен авыл белән күмәкләшеп әзерләгәннәр. Мәчет бар, мәчеттә 5 вакыт намазга азан әйтелә. Ураза вакытларында тәрәвих намазларына йөриләр. Әлеге шимбә-якшәмбедә кешеләр күбрәк була инде, башка көннәрендә азрак. Шәшелмәгән җирләрнең берсе дә шәшелмичә калмый, бөтен җирләр шәшелә, димәк авыл яши. Әлбәттә, үзебезнең теләк белән кирдек. Безнең өчен инде бу бурыч кебек, чөнки безнең әби бабаларыбыз безгә шундай якты дөнья бүләк иттеләр. Авылда булган барлык ветераннарга без булышырга тырышабыз.
Милләтем дип, халкым дип, алны-ялны белмичә янып яшәүче, җиң сызганып эшләүче татарларыбыз бар. Ә инде аларның хезмәтен күрсәтү, аларны данлау безнең тапшыруыбызның иң изге бурычы. Шушы хезмәттә безгә Күкмара сәүдә маркасы ярдәм итә. Ә инде бүгенге бүләгебезне шушы һәйкәлне ачуда иң башыннан ахырына кадәр торган шәхесебез Тәлгать абый Шакуровка тапшырасыбыз килә. Хөрмәтле Тәлгать абый, рәхим итеп кабул итегез, рәхәтләнеп кулланыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Булай мине шулай зурлаган өчен. Эшләрегездә уңышлар телим. Бик зур рәхмәт. Һава торышы нинди булуга карамастан, Күкмара савыт-сабалары сезгә яхшы кәеф бүләк итәчәк. Якыннарыгыз һәм туганнарыгыз өчен рәхәтләнеп әзерләгез. Күкмара тәмле ризык, уңайлы савыт-саба. Татар Тимәше авылы турында сөйләүбезне чираттагы тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Татар Тимәше авылы, Батыр районы, Чувашстан. 2019 ел Әстерхан татарлары өчен юбилей елы. Милләттәшләребезне берләштерүче Дуслык татар оешмасына 30 ел тула. Шушы дәвер эчендә Дуслык татар милли мәдәниятен, телен һәм татар халкының тарихын саклап калу өчен бар көчен куеп хезмәт итә. Бүген Сабан туйга һәм юбилей тантанасына әзерлек эшләре бара. Безнең төшерү төркеме алдагы зур чараларны оештыручылары белән очрашып кайтты. Татарлар тапшыруы Кояшлы Әстерхан шәһәрендә. Өлкәдә күп тә түгел, аз да түгел, 70 меңнән артык татар яши. Халык кунакчыл, юмарт, ачык йөзле. Татар дип гөрләнеп дөньяда торалар. Алар йөрәгеннән яратып үзен телләрен сөйләп, үзләренең биюләрен, җырларын күрсәтергә безгә киләләр. Әнвәр Ибрахим улы Алмаевны Әстерханда белмәгән кеше юктыр. Менә инде дистә еллар дәвамында Дуслык татар иҗтимагый оешманы җитәкли. Чит төбәктә гомер итүче милләттәшләребезне берләштерү, туган телебезне үстерү максаты белән янып яши ул. Безнең дуслык бөтен Әстерхан да торган татарларны берләштерә. Безне хәзер Әстерханда гына түгел, бөтен субъектларда, Россиядә беләләр, чит илләрдә беләләр. Дуслык быел үзенең 30 еллык юбилеен билгели. Шушы узган 3 дистә ел эчендә ирешкән уңышлары да байтак. Җәмгыять вәкилләре тырышлыгы белән татар халык театры эшли, Ялкын фольклор ансамбле оешкан. Үзебезнең телне, үзебезнең байлыкны даш күтәрсен өчен татарларны күтәрер өчен яшибез. Балалар өчен Заман Нур ансамбле эшләп килә. Аның да 25 еллык тарихы бар инде. Бу урында ансамбльне ширик гасыр дәвамында җитәкләгән милли җанлы Миннура Яуваева хакында да искә алып китәсе килә. Ни кызганыч, ул инде безнең арада юк. Татарлар тапшыру архивында аның белән булган интервьюлар саклана. Бүген аның эшен балалары дәвам итә. Анимның мирасыбызны дәвам итәбез. Балалар белән җырлыйбыз, биебез, татар телендә сөйләшәбез. Тарих буенча тоже кино карыйбыз, әйе. Хәзер бездә конкурслар тоже дәвам иттек. Дипломлар бар. Дуслыкның исеме дә бит дуслык. Чөнки без бергәләп катнашабыз, бергәләп чыгыш ясыйбыз. Һәмдер дуслык бөтен татарларны җыя. Балалар иҗат сараенда эшләүче Нур татар милли студиясына кече яшьтән үк йөри. Алар татарча бииләр, җырлыйлар, халкыбызның гореф-гадәтләрен өйрәнеп үсәләр. Дуслык халыкны дус итә, якын итә, туганлык итә. Бәйрәмләргә внимание була. Вообще монда татар халыгы бик дружный халык. И дуслыкныкы монда бик зур бар роле бар. Дуслык оешмасы тырышлыгы белән 100 еллык тарихы булган Идел газетасы эше дә яңартылган.
Габдулла Тукай исемендәге сквер һәм парк корылган. 2013 елда Татарстан Республикасы ярдәме белән бөек татар шагыйренә һәйкәл куелган. Янәшәдә генә Габдулла Тукай исемендәге 74-нче санлы урта гомум белем бирү мәктәбе эшләп килә. Если кто-то будет рассуждать, каким образом школа номер 74 стала носить имя великого татарского поэта, то у кого-то появится в мыслях, что школа это сделала специально, может быть, что-то получить, какое-то благо, может быть, что-то еще, однако нет. То есть школа была основана в 1926 году. Изначально она была национальная татарская школа. Это деревянное здание, и там учились большая часть детей татар, потому что тот микрорайон, в котором расположена школа, это действительно микрорайон, в котором компактно проживают татары. Мәктәптә татарча мөхит, балалар тырышып татарча сөйләшә, җырлар җырлый, татар теле һәм әдәбияты биредә мәҗбүри укытыла. Бу кабинетта татар теле укытабыз, республика ярдәмендә бөтен әсбаплар, интерактив такталар, проекторлар бар. Шулай менә балаларга татар телен укытырга тырышабыз, ничектер милләтебезне үстәргә, ниндидер мәдәни яктан аларны үстәргә, нәрсәдер яңа белән аңлатырга тырышабыз, шулай. Илһам Казан егете Әстерханга махсус татар телен укытырга дип килгән. Россия хәрп почмагында татар телен укытырга мөмкинлекләр булырга тиеш. Һәм шуның өчен монда килергә булдым. Әстерханда Габдулла Тукай булган белдем, һәм шулай ук монда бик көчле инде татар милләте. Татарлар монда көчле, алар үзенең милләтен, рухи байлыкларын сакларга телиләр. Дуслык татар милли мәдәни оешмасы мәктәп белән тыгыз элемтәдә, китаплар, дәреслекләр белән һәр даим тәэмин итеп торалар. Бүген Дуслык милли мәдәни оешмасы зур планнар белән яши. Сабан туйга һәм августта узачак Дуслык оешмасы юбилеена әзерлек алып барыла. Бик күп кунаклар чакырыла. Дуслык минем өчен ярты гомрем минем. Мин бит Дуслыкта 89 елдан оешкан елыннан бирле. Монда җыелган төрле халык, төрле яшьтә, төрле һөнәрчеләр, әмма ләкин алар бөтенесе дә безнең татар телен ярата, безнең мәдәниятен ярата, шуның өчен җаннарын куеп эшлиләр. Монда миңа эшләргә бик әйбәт. Безнең дуслык җәмгыяте, дуслыкта эшләгән халык бөтен безнең илебездә, Әстерханда яшәгән башка милләтләргә нык үрнәк булып торалар. Әйе, халкыбыз кайда гына яшәсә дә, һәр кемгә үрнәк. Әстерхан татарлары әби-бабаларының үрнәгендә яши. Тел, мәдәният, дин һәр вакыт беренче урында. Алга таба да шулай булсын. Роза Диатулина, Татарлар, Әстерхан. Дәвам итәбез. Симферопольдә Кырым сабантуе узды. Бар халык тарафыннан зарыгып көтелгән милли бәйрәмебез җыр, моң, халык биюләре белән үрелеп барды. Милли уеннар, шәп бүләкләр, Юрий Гагарин исемендәге паркта үткәрелгән сабантуй һәркемнең күңеленә хуш килде. Кырымнан махсус репортаж. Кырымда сабантуй даими кунак. Симферопольдә ел сайын узучы милли бәйрәмебездә катнашыр өчен милләттәшләребез бөтен ярым утраудан җыела. Кадерле дуслар, хөрмәтле ватандашлар, Татарстан Республика Дәүләт Советы хөкүмәте исеменнән һәм шәхси үзем сезне иң матур бәйрәм сабантуй белән тәбрик итәм. Билгеле, ел сайын Кырым сабантуена Татарстаннан да кунаклар килә. Данлыклы артистларыбыз Римма Ибраһимова, Алмаз Хәмзин һәм башкалар катнашында узган бәйрәм һәр кемгә тансык. Татар мөхитен туярга, җыр моңыннан рәхәтлек алырга халкыбыз Симферопольнең Юрий Гагарин исемендәге паркына җыелды. Праздник пришел с материковой России, но, как видите, собирает много людей, всем очень нравится, и поэтому я думаю, что мы с каждым годом будем отмечать это мероприятие, этот замечательный праздник масштабнее и масштабнее. Праздник Сабантуй символизирует собой не только духовность и национальную самобытность татар, но и способствует развитию, укреплению мира, дружбы и взаимопонимания между всеми народами Крыма. Шул ук вакытта ярым утрауда Кырым татар халкының хәдерлес бәйрәме дә
уза. Барсына да урын җитә, бик күңелле дип җиткерә бәйрәмнәр хакында күп кенә масса күләм мәгълүмат чаралары. Самое обязательное – это борьба. За победителю баттеру дают обязательно баран. Ну, а баран – это просто символ. А где-то машина дает, где-то мотоцикл, где-то набор чего-то. Ну, баттер получает дорогой подарок. Бәйрәм кунакларын сый-хөрмәт белән каршы алу һәр вакыттагыча үзәктә, тәмле шәкшәктән, пылаудан авыз итмичә булмый. Билгеле инде төрле спорт уеннары, уен-көлке, бәйрәм бүләкләре. Булар барсы да Кырым Сабан туенда. Гүлия Садыкова, Дина Газалиева, Кырым. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Киләсе атнада да татарлар тапшыруын карамый калмагыз. Исән-имин булыгыз.